Сәлем, бүгінгі шығарылышта яңа туған балаға Мөхәммәд пәйғамбар исемен кушкан өчен 100 000 сум, Россияда битлекләр киюгә бәйле яңа кагыйдәләр һәм мәктәп директорының Россияны сакларга өндәп дога кылырга чакыруы. Хәзер тулырак. 16 октябрь көнне Парижда 18 яшьлек мәктәп укучысы Мөхәммәд пәйгамбәргә карикатура күрсәткән өчен үзенең тарих укытучысын үтерә. Һәм Франция президенты Эммануэль Макрон әлеге гамәлне террористик акт дип атый һәм бу тарих укытучысын күмгән вакытта хакимият бинасына Мөхәммәд пәйгамбәргә карикатураларны эләргә куша. Һәм шушы ситуацияга бәйле Чечен Республикасы президенты Рамзан Кадыров та үзенең фикерен белдерә һәм булай кешеләрне провоцировать итүне туктатырга куша. Һәм Чечен Республикасы баш мөфтие Макронны беренче номерлы террорист дип атый һәм әлеге тарих укытучысының мондый карикатураны күрсәткән вакытта дәрес вакытында үзенең нинди рискка баруын аңларга тиеш икәнлеген әйтә һәм аны умалишонный дип атый. Монда бу хәлгә бәйле бер яклыгына нәрсәдер әйтү бик кыен һәм кирәк тә түгелдер. Бер яктан караганда бу куркыта хәзерге көндә кешеләрнең кичкенә генә әйбер өчен дә үпкәләргә әзер булулары һәм ниндидер үпкәләргә һәм кимсенергә яратучылар чоры шикелле бу һәм бу бик нык куркыта һәм борчый. Икенче яктан караганда кеше гомере өзелде. Нигә бу уенны дәвам итәргә? Франция президенты шул рәвешле Франциядәге ислам динен чит илләр тәсиреннән арындырырга һәм шундый алдынгы ислам дине үстерергә теләвен белдерә. Әмма булай итеп кешене тәрбияләп булмый. Кеше гомере өзелде. Бу уен әйбер түгел һәм монда әзрәк кенә притормозить итәргә дә буладыр. Кыскасы бик кызганыч һәм куркыныч. Чечен Республикасында Мөхәммәд пәйгамбәр, аның гаилә әгъзалары, хатыннары яки көрәштәшләре исеме кушылган балаларны 29 октябрь көнне туган Төбәк иҗтимагый фонды 100 000 сум белән бүләкли. Моны Рамзан Кадыров инициативасы белән оештырылган Әхмәд Кадыров фонды эшли. Бу сөенерлек хәбәр, сөенечле хәбәр. Монда минем нәрсәгәдер күз алдына килә. Бу хәбәрне ишеткәннән соң теге срогы, бала табу срогы соңракка ноябрь башларына куелган хатын кызларның хәзер тизрәк бүген кирәк, бүген 29 октябрь аннары җитешмибез дип ашаулары. Юк, бөтен кешеләр андый түгел. Мин кешеләр турында алай начар уйламыйм, әмма андый очраклар да булгандыр шикелле. Әмма 100 000 сумлы булган кешеләрне котлыйбыз. Бу беркайчан да артык акча түгел. Бүгенге көндә Россиядә җәмәгать урыннарында битлекләр киюгә бәйле яңа кагыйдәләр үз көченә керде. Моңарчы кеше күп җыелган урыннарда, таксида, җәмәгать транспортында, күңел ачу үзәкләрендә, театрларда һәм шуның ише җирләрдә битлек кию мәҗбүри булса, хәзер инде парковкаларда һәм лифтта да битлек кию мәҗбүри. Шуңа бәйле бер хәл искә төште. Бер көнне Золотое яблокога парфюмерия отделына кергән идем һәм анда игътибар иттем кофе салынган банкаларның булмавына. Ул исне перебить итер өчен кирәк инде. Һәм консультанттан ни өчен алар юк дип сорагач, коронавирус пандемиясына бәйле дип аңлатты, чөнки бер банкадан берничә кеше шулай бер юл иснәгәч, чир ягарга мөмкин. Ярар, монсы белән аңлаштык. Әмма әз генә читкә чыгып, парфюмерия отделынан косметика отделына керәсен икән, анда хатын-кызлар рәхәтләнеп помадалар тест итәләр. Миндә бер генә сорау. Как это работает? Мәскәүдә 1448 мәктәп директоры Ольга Дмитриева үзенең Facebook битендә Россияны сакларга өндәп, Россияны сакларга чакырып, дуга кылырга тәкъдим иткән. Аның сүзләренчә, без хәзер бик катлаулы авыр чорда яшибез, аның белән килешәм бу очракта һәм шуңа күрә Россияны саклауны сорап, барлык Россия халкына һич югы 5 минутка берләшеп, сәгать 2дә дуга кылырга кирәк. Әлеге дуганың үрнәк вариантын ул шулай үзенең Facebook битендә урнаштырган. Безнең светский дәүләттә яшәүебез турында сөйләмим инде, ярар. Дуга начар түгел, аның файдалы яклары бар, хәтта дингә ышанмаган кешеләр өчен дә. Әмма миндә бер генә сорау, нигә Россияны гына сакларга? Бу нәрсә дигән сүз бу? Башка илләрне сакларга кирәкме? Башка илдәге кешеләрне. Кыскасы, әйдәгез анда берәр нәрсә уйлап табыгыз. Дөньяны саклау буенча дуга уйлап чыгарга кирәк.
һәм көн сайын 5 минут шулай бөтен дөнья халкы белән бердәшергә уртак догада. Лукашенко үзенең яраткан улы белән үзенең бәрәңге бакчасындагы бәрәңгене җыеп алды һәм аның яртысын ОМОН хезмәткәрләренә өләште. Бәрәңге шәп әйбер инде, ул бернинди начар әйбер әйтәсе килми, әмма монда искә төшә шундый мем урта гасырдагы ниндидер рәсемнәр белән, анда менә синең хезмәт хакың дигән, ул әйтә, ну ул бит ботак, шул шикелле, ну ул бит бәрәңге. Бәрәңге ул бик шәп әйбер, аның белән нәрсә эшләп була, шуңа күрә давайте анда зарланасы түгел. Салават Фәтхетдинов үзенең Instagram битендә минем хәлләрем җырларлык түгел, шуңа күрә минем энем җырлаганны тыңлагыз дип пост урнаштырганнан соң, безнең бөек вә мәгърур масса күләм мәгълүмат чаралары бу хәбәрне күпертеп алып, нәрсә булган Салават Фәтхетдиновка, ул авырый, аның кемедер үлгән һәм шуның ише баш исемнәр белән бер артлы хәбәрләр язырга тотындылар. Авырмагыз, Салават абый. Һәм Instagramга пост урнаштырганда сезгә инде сез бит инде тегендей-мондый гына кеше түгел, үзегезгә берәр пиар SMM-щик алыгыз инде, ике төрле аңларга калдыра торган постлар урнаштырырлык булмасын. Сәламәтләнегез. Шуның белән шул иде, сезнең белән гүзәл, сау булыгыз.